Бүген 10 октябрь көнне Иске Кулатка эшчеләр поселогында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Рахматуллина Сания Исхак кызы олы юбилей тантанасын каршылый. Аңа 85 яшь тула. Онтылмаслык юбилей бәйрәме белән ихластан аны беренчеләрдән булып, балалары Рәкибә, кияви Исмаил, Наилә, кияви Рөстәм, Равилә, кияви Салимҗан котлап җылы теләкләрен ирештерәләр. Газиз кешебез, сөекле фәрештәбез безнең. Бүген инде үзебез дә олы яшьләрдә булган чакта синең матур юбилейны каршы алу безнең өчен бик зур шатлык. Синең үтелгән тормыш юлың күпләр сокланырлык. Син тормышыңны һәр чак хезмәттә булып алып бардың. Балаларым дип тырыштың, һәр эшкә безгә үрнәк булдың. Без сиңа сокланып, синдәге булган бар матур сыйфатларны да үзебездә булдырырга тырыштык. Әткәй белән үзара булган мөнәсәбәтләрегез дә барчасына үрнәккә куярлык булды. Шуңа да инде сезне бәхетле итеп, Хак Тәгалә кызлар биргәндер. Күркле картлыгыңны бизәүчләрен без. Райондашларыбыз арасында да син зур ихтирамга лаек. Әниебезнең иң зур хезмәте гаилә учагын саклаучы булуы. Без балаларын, оныкларына яхшы тәрбия бирүе. Әниебезнең тырышлыгы, максатчанлыгы нәтиҗәсендә без өчебез дә Худайга шөкер тормышта үз урыныбызны таптык. Әнкәй, синең алда башыбызны иеп, меңнәрчә рәхмәт әйтәсебез килә. Без сине яратабыз, олылыйбыз, синең белән горурланабыз. Сау-сәламәт яшә, озын гомерле бул, картлыгың рәхәттә үтсен. Син янәшә бездә булганда гына без бәхетле. Әниебез безнең, газизыбыз, без бәхетле җирдә син барга. Киңәшчебез, кадерлебез булып, озак яшә безнең арада. 85 яшь әле картлык түгел, ак бәхетләр кунса да чәчләргә. Аллаһ безгә гомер бүләк иткән, иман белән кирәк яшәргә. Оныт әле сагышларны, елмай әле күбрәк. Бирелмә төшенкелеккә, бездән сиңа шул теләк. Әле тагын бик күп еллар нык типсен синең йөрәк. Син безнең бердән беребез, син әле безгә бик кирәк. Юбилейыңда изге матур хисләр күңелеңдә калсын уелып. Тәбриклибез сине чын күңелдән, барыбыз да бергә җыелып. Хөрмәтле Сания Исхаковна, балаларыгыз юллаган матур теләкләр чынга ашсын. Алар сайлаган җырда бәйрәмегезне бизәсен иде. Котлы булсын әни туган көнең, назлап кына сиңа дәшәрбез. Алла бирса синең белән бергә, узак еллар тагын яшәрбез. Рәхмәтем зур сиңа озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәхмәтем зур сиңа озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәнҗемәші әни үскән чакта, төрле чакларыбыз буладыр. Яхшылыкларыңны безгә бирдең, синнән генә үрнәк алганбыз. Рәхмәтем зур сиңа озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш.
безнең өчен. Бу бит әле гомер уртасы. Якыннарың, балаларың белән күп гомерләр булсын үтәсен. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Син бар әле безгә таяныш. Адәм баласының иң олы байлыгы ул акыллы балалары һәм балдан да татлырак булган оныклары әлбәттә. Бүген Сания Исхак кызы Рахматуллинаны 85 яшьлек юбилее белән котларга оныклары Зөлфия, тормыш иптәше Рамил, Рита, тормыш иптәше Рамис, Динара, тормыш иптәше Радик, Рафаэль, тормыш иптәше Динара, Илзар, тормыш иптәше Эльвира, оныкчалары Альмира, Данил, Алина, Ильяс, Диляра һәм Зарина да ашыгалар. Яраткан, кадерле, сөекле бикәебез. Алтын көз айы безнең өчен бик матур һәм дәрәҗәле булган бәйрәм алып килде. Ул да булса сиңа 85 яшь тулды. Оныкларың барыбыз да бергә җыелып сиңа үзебезнең бар изге теләкләребезне юллыйсыбыз килә. Кем соң ул дәү әни оныклар өчен? Ул бит киң күңелле, һәр вакыт сине тыңлар өчен, аңлар өчен, юатыр өчен вакыт тапкан иң җылы карашлы кеше. Менә без дә сине шушылай кабул итәбез. Һәр вакыт әти-әниләр ашыгып тормыш кудылар, ә син салмак кына йөгереп килгән оныкларыңны каршы алып, аларга тәмле ризыкларыңны чыгарып каршылап, яратып сөеп яшәдең. Шуңа да инде без барыбыз да сиңа тартылдык гомер буе. Хәзер дә күбебез читтә булсак та син безнең арттан еш кына күзәтеп торасың. Беребезне дә онытмыйсың. Тынгысыз жанлы, сабыр һәм кешелекле, ярдәмчел һәм кунакчыл, бала жанлы һәм эшкерсез булуың. Безнең шатлык кайгыларны йөрәгең аша үткәреп, киңәш, табыш, ярдәм итеп торуың өчен мең рәхмәт әбекәй. Юбилеең белән котлап сиңа һәр туар таңың шатлык белән атсын дип телибез. Ходай саулыктан, сәламәтлектән аермасын. Бәрәкәтле озын гомер насыйп итсен. Жан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге юлдаш булсын сиңа. Иңнәреңдәге шәфкать фәрештәсе бер кайчан да ташламасын. Балалар һәм оныклар бәхетенә сөенеп, кадер-хөрмәттә яшәргә язсын. Әле һаман без дип яшисең син. Күптән инде зурлар булсак та, аз булыр күк әбәкәй синең өчен нинди изгелекләр кылсак та. Ходай сиңа сәламәтлек бирсен, сызламасын аяк кулларың. Ширне белмә, кайгы хәсрәт күрмә, япь-яшь булып калсын күңелең. Яшәү шатлыгы син безнең өчен, яхшылыгың белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз, безнең өчен һәр чак кирәк син. Алгы көннәрдә дә бәхетебез булсын иде тулы, түгәрәк. Синнән җылы алып һаман шулай гомер кичсәк иде бергәләп. Хөрмәтле Сания Исхаковна, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Оныкларыгыз сайлаган җырны да тыңларга чакырып калабыз. Ömür birseler de biz bit üstek senin koynundan bala şakının bütün matur şağı uzadı ebekey senin yanında ağa
күрсәтте кыен шақларда. Таянышым, юанышым булдым, язмыш күперләрен шыққанында. Ömür uzgan sayın sağındırır, İske düşe avıl uğramı. Senin bilen yürgen su boyları, Çilek şiğan urman kırları. Ağabeyinin apak dilekleri, Yol gösterdi kıyın şaklarda. Dayanışım, yuvanışım buldum, yazmış küpürlerin şıkkanda. Rahmetlimin sиңа әбекәйем, Син болғанға яшим сүйеніп. Бізден бары ұлы хүрмәт көріп, Яшә әлі әйдә сүйеліп. Gösterdi kıyın şarkılarda. Dayanışım, yuvanışım buldum, yazmış küpürlerin şıkkanda. Ağabeyinin apak dilekleri, Yol gösterdi şaklarda. Dayanışım, yuvanışım buldum, yazmış küpürlerin şıkkanda. Dayanışım, yuvanışım buldum, yazmış küpürlerin şıkkanda. Birlerin şıkkanda. Devam etəbiz. Həm siz әле һаман да экраннар алдынdadır дип Сания Исхаковна өмет итәбез. Чөнки алда яңгырayacak котлау сәламе дә сезнең хөрмәткә юлланган. Аны исә илебез башкаласы Мәскәү шәһәреннән сеңлегез Мәвлегөл Исхаковна, оныклары Юлия, Самир, балалары Ризван һәм Гөлия язганнар. Бер карыннан туып, бер бишектән үсеп чыккан җан һәм кан кардәшемнең олы юбилей көне бүген. Мин чиксез шатланам да, шул ук вакытта сагыну тулы моңсу хисләр дә татыйм. Шакрымнар апа, арабызда зур булса да, синең бәйрәмеңдә булган шатлык хисләребез, теләкләребез аркылы барып җитсеннәр иде. Апам искиткеч тырыш, булдыклы, кызыксынучан кеше. Һәр эшне төгәллек, зур җаваплылык тоеп башкара. Теге яки бу хәлне алдан күреп үз киңәшен бирә. Шундый бер туган кардәшем белән мин чиксез горурланып яшим. Ул үзенең бала оныкларына гына түгел, минем бала оныкларга да һәр вакыт мәхәббәт җылысын бирде. Һәр чак барган саен җылы итеп каршы ала. Кунакчыллыгы белән, аш-суга осталыгы белән күпләрне сокландырырлык кеше ул. Олы яшендә булуга карамастан соңгы елларга кадәр тик торырга ашыкмады. Гел аның куллары нидер эшләргә тиеш төсле иде аның.
Аны бүген матур юбилей белән котлап, тулы иманлы, аеп акыллы, нык исәнле, бәрәкәтле картлык телибез. Ходай биргән гомеребездә дә күрешергә дә насыйплар кылсын. Синдәгедәй олы йөрәк, изге күңел бик сирәктер әгәр булса да. Башкаларны уйлап яшисең син, инде 85-ң тулса да. Иртән иртүк хәлең ничек диеп син сорыйсың апам иң элек. Тормыштан тәм табып яшисең син, һәр көн саен кылып изгелек. Бала онук, туганнарга гына түгел, чит ятны да читләп үтмисең. Барысына булышасың теләп, үзең берни өмет итмисең. Башкаларга кылган изгелегең меңе белән кайтсын үзеңә. Кайгы күрмә, матур гомер кичер, куанып кер гомер көзеңә. Нинди генә теләк теләсәк тә, аз булыр күк синең хөрмәткә. Исән сау, озак яшә әле, без һәммәбез шушы теләктә. Хөрмәтле Сания Исхаковна, олы юбилейгызда ерак Мәскәү шәһәреннән юллаган җырны да тыңлагыз әле. Имин һәм тыныч картлык кичерергә насыйп булсын. Gününü kutlar şimdi Бүлеге зілеп кірдім кибетке Күңеліме ұқсаған бірні юқ Жүрім болсын әйді бүлекке Алтын күмішлерді керек түген Барысы да дүния мүлкеті Başımınarım Tiksinin eşimine aldım Hıdayımdan bəxtlər sıradım Senin nazlarını kiyə saldım Tuğan ekənini tutlap jırıymam Baş ışığında yansın kıyaşım Fəriştələr Şelerde kirek tügen Barısı da dünya mülkete Jerem kalsın günyeline yatıp İske alışın her vakit Jerem kalsın günyeline yatıp
85 яшьлек юбилей ул олы гомер бәйрәме. Шуңа да инде бу тантанагызны бар туганнарыгыз да Сания апа үз шатлыклы бәйрәмнәре сыман кабул итәләр. Менә Мурманск шәһәрендә яшәп килүче племянницагыз Лилия тормыш иптәше Иршат белән аерым котлау сәламе юллаганнар. Сәлам еракларда яшәп, күңелебезне кояш сыман яктырта алган бик кадерле апабыз, дип башлана аларның котлау хатлары. Ни кадәр генә арабызда чакрымнар булмасын, син барыбер безнең өчен бик якын булып, бер кайчан да күңелебездән чыкмый гомер кичерәсең. Бала чагың дәһшәтле сугыш елларына һәм яшьлегең сугыштан соң авыр булган елларга туры килсә дә, күңел көрлегеңне саклап кала алгансың. Әллә инде шуңа күрә бик тырыш булып җитешкәнсеңмени? Матур гаиләңне булдырып, берсеннән-берсе уңган кызлар үстердең. Инде алар үзләре дә әбиләр булырга, оныклар күрергә өлгерделәр. Кызганычка каршы, апабызга гомер көзен тигезлектә каршыларга язмаган. Ләкин шуңа карамастан ул ялгызлык хисе татып яшәүчеләр саныннан түгел. Күп санлы бала оныклары аны һич кенә дә ялгыз калдырмыйлар. Гел кунакка килеп, аңа бар эшендә дә олы ярдәмчеләр булып яшиләр. Ак яулыклы апабызга без барыбыз да сокланып, горурланып карыйбыз. Олы гаиләсен, бар бала оныкларын берләштереп яши ул. Яраткан апабыз, бүген сиңа 85 яшь тула. Ни соң ул 85 яшь? Ул инде яшьлек түгел, ләкин әлегә ул гомер азагыда дип әйтеп булмый. Нәтиҗәсе 85 яшь ул картлыкның өлгергән чагы. 85 яшеңә җиткәч, тирә-ягыңа карап, үзеңнең тормышыңа, үткән юлларыңа да бәя бирә аласың. Артта инде җитәрлек авырлыклар, шатлыклы мизгелләр, онытылмаслык вакыйгалар калган. Шул ук вакытта синең алда әле максатларың күп. Шуңа күрә без беренчедән әлеге максатларыңа ирешерлек көч, хәл, исәнлек телибез. Якыннарың бары шатландырып, сөендереп торсыннар. Ә без гел кунакка кайтып йөреп, синең сау-сәламәт, шатлыклы йөзеңне күреп куанып яшик. Юбилейга җиткән чагында атланыдыр агадымны. Алда бирсен Раббым сиңа бары бәхет, шатлыкны. Уфтанырга ашыкма син, җиттем шул яшькә диеп. Каршыла син юбилейны бары елмаеп, көлеп, белеп яшә. Якыннарың яши сине хөрмәтләп, туганнарың торсын иде сине һәр чак кадерләп. Юк синдәйләр эш сөючән, тормыш җанлы апалар. Безнең апа алтын диеп сирәк кеше кабатлар. Без бәхетле, синнән уңдык, бүген бәйрәм итәбез. Бары синең хөрмәтеңә матур җырлар бирәбез. Хөрмәтле Сания Исхаковна, туганнарыгыз гаиләләре белән юллаган теләккә шатланып без дә кушылабыз. Әлеге җыр юбилейыгызны тагын да матурайтыр дип өметләнәбез. Туган көнең, котлыйм апам сине, бүлеге итеп чәчәк бәйләмен. Рәхәт яшә җирдә, кайгы күрмә бергә, котлы булсын апам бәйрәмең. Еллар үтә димә, картаям дип көймә, белеп яшик тормыш кадерен. Туганлыкның көчен саклаганың өчен, рәхмәт апам сиңа кадерлем. Еллар үтә димә, картаям дип көймә, белеп яшик тормыш кадерен. Туганлыкның көчен саклаганың өчен, рәхмәт апам сиңа кадерлем. Апам көннәр аязата, кояш кебек алсу йөзләрең. Котлап бүген сине, бәхетле бул димен, көлеп торсын һәр чак күзләрең. Еллар үтә димә, картаям дип көймә, белеп яшик тормыш кадерен. Туганлыкның көчен саклаганың өчен, рәхмәт апам сиңа кадерлем. Еллар үтә димә, картаям дип көймә, белеп яшик тормыш кадерен. Туганлыкның көчен саклаганың өчен, рәхмәт апам сиңа кадерлем.
кадерин, туганлыкның көчен саклаганың өчен. Рәхмәт апам сиңа кадерлем. Еллар үтәдиме, каратаям дип көймә, белеп яшик тормыш кадерин, туганлыкның көчен саклаганың өчен. Рәхмәт апам сиңа кадерлем. Туганлыкның көчен саклаганың өчен. Рәхмәт апам сиңа кадерлем.